Шушы нигез гасырлардан гасырларга сакланып килгән. Шушы нигездән күпме буын барлыкка килгәндер. Шамил бабай җәмәгате Нәгыймә белән шушы урынга нигез кыра. Гаиләдә 6 бала туа. Бөек ватан сугыш башлангач, Шамил бабай сугышка китә һәм кире әйләнеп кайтмый. Нәгыймә апа бер ялгызы 6 бала тәрбияләп үстерә. Төп нигезне саклап калган игелекле, мәрхәмәтле ана Шамилова Раушания Гашигулла кызы. Шит авылны, үги балаларны шын күңелдән якын үз иткән бу ананың узган тормыш юлы кабатланмас моңлы җыр икән. Тормыш юлы һәрберебезгә үрнәк булырлык, гыйбрәт алырлык, сакланырлык. Раушания апа 2017 елда үткәрелгән ел хатын-кызы бәйгесенең хатын-кыз ана номинациясында катнашып, җиңү яулады. Әти, миңа ни кирәк? Әти, миңа ни кирәк? Балаларын җыеп киңәште дә, өйләнергә карар кылды ул. Хак Тәгаләм үзенә тапшырам дип, Казан шәһәренә тотты юл. Исән сау торыгыз балалар. Исән сау торыгыз, яме? Улы улым, син күз кулак булып тор кичкенәләргә. Яме? Исән сау торыгыз. Бер ялгыз җан яши икән анда, ана булырга, читкә тибәрмичә сабыйларны, гаиләне саклап торырга. Менә без кайтып та җиттек. Исән сау гына тордыгызмы? Әйдәгез әле, яңа ни белән танышып, күрешеп китик әле. Менә бусы улы улым Илдус, аңа 11 яшь. Менә бусы икенче улым Камил, моңа 7 яшь. Кайлы, улы кызым уйнарга чыгып киткән икән. Менә бусы безнең кичкенә кыз Гөлүсә. Аңа 5 яшь. Кайттык. Менә, әйдәле яңа ни белән күрешеп, танышып кит әле. Безнең әнинең куллары зуррак иде, синеке кичкенәрәк икән. Кичкенә булса да, кичкенә булсын кызым. Ялгызлыктан арып сусаганда, тапкан иде бәхет шишмәсен. 5 ятимне ташлап, икесен алып, ни йөрәгең белән китәсең? Сөйлеп яшәр өчен диеп, аяк басып кергән бу өйдән китә алмый. Кала җаны белән балаларга күптән береккән. Azizden kay bulup qalğansın. İkinci qatımına ömür verdin. Min yaşımın tiksini bulğanı var. Ügi ona tügel, üzen kayem zamanı sin canına. Allah'ın rahmet yaksın, barığızga da isen-sağ kilgensiz, isen-sağ kiterge yaksın. Kilgen jirleringizden isen-sağ kilip, isen-sağ kaytırga, isen-sağ yaşarga yaksın. Mine bu nigizde indi min 49 yıl yaşayım. Ak kağız gibi eşkirsiz 5 bala mine karap tırdılar, rahmet. Bik gururlanam, ne deyip tırdılar alar mine. Eşkirsiz buldular alar, rahmet. Avulda bik dereceli balalar buldular. Allah'a şükür. Demek tartmadılar, orak içmediler. Rahmet alarga min. Bik zor rahmet. Allah'ın rahmet olsun. Tigiz bulsunlar da tigizliklerinde yaşayız. Her barşağızga da ömürler bulgan kadar tigizlik, tınışlık, sağlık, selametlik bile yaşarga yazsın. Şu nigizde sağlık, selametlik bile yaşarga yazsın. Sizge de kilgen konaklarga Allah'ın rahmet olsun. Kilir şiirlerin kin kılsın.
devlet bilen yaşarga yazsın, kimimiz devletlerle yaşarga yazsın. Her barşabızga da. Bulaklar. Güzel. Uskullarımız bilen. O'zi o'z pullari bilan tikrayotgan yapar.